тамашашыларыбыз. Бізден сізге ялқынлы ойнар сәлем. Hörmətli dostlar, яңа 2019 елны biz үзебезнең хезмәттәшләребез белән җырлап каршы алырга булдык. Шулай итеп, 2018 елның соңгы тапшыруында җырлый гали сәхнәсендә Яңа гасыр каналы иҗатчылары. Нәкъ шулай. Хәзердәге көчле алкышлар белән тапшыруыбызның төп уенчыларын сәламлыйк. Менә алар үзләре, хөрмәтле дуслар, беренче уенчыбыз Фәйрүзә Мәҗитова, хәбәрләр редакциясе. Көчле алкышлар. Икенче уенчыбыз Илдар Кыямов, манзара тапшыруының алып баручысы. Алыштырмасыз алып баручысы. Өченче уенчы Роза Сабитова, әдәби музыкаль тапшырулар редакциясенең режиссеры. Күреп торам, барлык тамашачыларыбыз инде җанланып китте. Ни өчен дигәндә, әлеге шәхесләрне biz барыбыз да беләбез. Димәк, уеныбыз бүген кызык булачак. Без инде аларны профессионал алып баручылар, режиссерлар икәнен беләбез. Әмма ни дәрәҗәдә җырларны белүләрен бүген тикшерәбез инде. Сыныйбыз инде, ай сыныйбыз. Әлеге сынанмышка әзермесез? Әзер. Ох! Димәк, инде уенны башласак та ярыйдыр. Хәзергә рәхәтләнеп, үзебезчә матур итеп җырлыйк әле. Җырлыйбыз, ләкин иң баштан уенның төп кагыйдәләре белән танышы кирәк. Телевизион музыкаль уен 3 төрле бәйгедән тора. Һәр бәйгедә 3 бирим. Биримгә төгәл җавап бирүче уенчы 10 балл ала. Димәк, инде уенның һәр өлешендә 30 балл уйнатылачак. Беренче өлеш безнең таңла әле дип атала. Тапшыруыбызның авторы Нәҗип абый безгә татар халык көйләрен уйнаячак. Ә сез инде аны аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Инде җавапның әзер икәнлеген әлбәттә өстәлебездә булган музыка уен кораллары ярдәмендә белдерәбез. Әйдәгез, кулга алып карыйк, әлеге инструментларны уйнап карыйк, кичкенә генә репетиция ясап алыйк әле. Активрак. Менә. Рөхсәт булса, Аллага тапшырып уеныбызның беренче өлешен башлыйбыз. Таңлайбыз, дуслар. Урыннан кычкырмыйбыз. Беренче итеп Фәрүзә җавабының әзерлеген белдерде. Азга гына сынга калды Роза. Минемчә, татар халык көе олы юлның тузаны. Нәкъ шулай. Һәм сез үзегезнең лаеклы 10 баллыгызны аласыз. Илдар абый кулларын күтәреп бір шылды. Мин дә беләдерим, ләкин ничек отмадым дип әйбите. Дөрес. Ә без әлеге җырны бергәләп җырлыйбыз. Шундай матур итеп, моңлы итеп башкардык әлеге җырны. Сизми дә үтелде дә китте малай. Тибрәнә.
Илдар абайның йөзендәгенә күй чагылды инде, белми калдым, сизми калдым беренче сорауны дип. Кара, нишлисең бит? Нишлисең? Алда әле 2 өлеш һәм 2 сорау. Шуңа күрә игътибар белән тыңлыйбыз. Нәҗип абый. Мен бик көттем, сезне көттем. Тыңлыйбыз, Илдар абай. Сагынам дуслар илкәйне. Дөрес. Татар халык җыры. Дөрес. Әлбәттә. Һәм инде 10 балл Җавап. сезнеке. 10 балл. Тәбриклибез, котлыйбыз. Шулай дәвам итәргә язсын. Беренче өлештә Нәҗип абый безне гел моңландырырга гына җыенган икән. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Зур рәхмәт. Чын күңелдән. Җанатарларыбызга да зур рәхмәт. Безнең белән ничек матур итеп кушылып җырлыйлар, ә? Ә без дәвам итәбез. Өченче көй. Ага. Мен инде өченче уенчыбыз җавап бирер дигән идем, ләкин беренче уенчыбыз өлгер булды. Бу җырның исеме Әннәги Геннәги. Дөрес. Нәги. Дөрес, әлбәттә. Күңелемне тыйма. Кая 10 балл әлләли. 10 балл истибез, тәбриклибез дуслар. Нәтиҗәдә 20 балл. 20 балл. Менә шулай. Бек матур булды. Матур булды. Тиз арада үтте дә китте менә шулай беренче өлешебез. Әйбәт булды. Бу җырны Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова башкаруында белә идек. Шулай ук Гайса Маликов та бик җиренә җиткереп башкара торган иде. Менә бит, нинди хатирәләр искә төшкән икән. Ай, рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, исегезгә төшереп китәбез. Безнең һәр өлешнең азагында бер уенчыга барлак мизгел вакыты бирелә. Парлак мизгел, ягъни йолдызлы мизгел, Яңа гасыр каналы һәр уенчыга үзенең җырлау осталыгы аша бөтен татар дөньясына күренү, танылу мөмкинчелеге бирә. Һәм ул мөмкинчелек әлбәттә безнең беренче уенчыбызга Фәрүзәгә килеп җитте.
Һәм инде аның турында якыннанрак таныштырыр өчен сүзне Яңа гасыр каналы мәгълүмати һәм иҗтимагый сәяси программалар дирекциясе баш мөхәррире Сәрия Хәбибуллинага бирәбез. Хәерле кич, исәнмесез. Фәрүзә Мәҗитова безнең яңалыклар хезмәтендә хәбәрче, корреспондент булып эшләйсез. Көн саен диярлек аның репортажларын Татарстан хәбәрләре һәм Новости Татарстана программасында күреп беләсез аны. Моннан тыш ул канун, парламент, җәмгыять, дәүләт советы эшчәнлеген яктата торган программында алып бара күргәнегез бардыр. Мин Фәрүзәне үзем 2000 еллардан ук беләм, КФУның журналистика факультетына кирип йөргән чаклардан. Ул мине ул вакытта беләсезме үзенә нәрсәсе белән сокландырды. Ул бик матур итеп, Ниязда монда төркемдәшләребез ул әйтер, ул бик матур итеп Акшарлаклар дигән җыр башкарадыр иде. Менә хәзер безнең башкаруында шулай ук бик матур җырны тыңлап үтәрбез. Фәрүзә журналистикада тәҗрибәле журналист. Әлки халкына хас булганча үткенлеге, зирәклеге бар. Кайсы материалны алсаң да ул төбенә төшеп җитмичә туктамый. Гомумән безнең яңалыклар редакциясендә рус редакциясе булсымы, татарныкымы корреспондентларыбыз җыр моңга гашык. Шундый мизгелләр була, сәгать 4-5 тулып китә, праймга әзерлек бара. Һәр журналист үз эшенә бикләнеп сюжетлар яза. Шул вакытта берәрсе сандугач дип җыр сузып җибәрә. Алар шулай итеп илһамланып алалар. Шундый кызыклы матур таныштыру өчен зур рәхмәт сезгә, Сәрия. Бу алкышлар сезгә. Инде хәзер Фәрүзәнең җырлавын тиз арада тыңлыйсы килеп тора, ләкин безнең әле сезгә соравыбыз бар. Бәхетегезне сынайсы бар. Игътибарыгызны экранга юнәлтегез әле. Анда сез төрле музыка, уен кораллары күрәсез. Җаныңызга хуш килгәнен сайлап әйтегез әле безгә. Тальянны сайлыйм. Тальян гармон. Айшик әле. Менә бит. Илдар абыйның кул чабуларына хәтле үзгәрде, әкренәйде. Шушы бәхетле мизгелдән файдаланып, минем телевизор экраннарыннан бүгенге җырлый гәлене караучы барлык тамашачыларны Яңа ел белән котлыйсым килә. Минем өчен җан атырга килгән, әлеге студиягә килгән барлык дусларыма, хезмәттәшләремә, туганнарыма кайнар сәламнәр җиткерәм. Барыгызны да Яңа ел белән котлыйм. Сезнең гаиләләргә бары тик яхшы хәбәрләр генә килеп ирешсен. Çiçekler gibi kar yağar. Hatırlatıp cigem ay kişi şımırt şeşe atkan tuğayda yürgen idik ikev nur kişi şımırt şeşe atkan tuğayda yürgen idik ikev nur kişi. Yollarımız şu işte ayrıldı türlü yoklarga şulayda irken bu iste alıştırmam anı yatlarga şulayda irken gel iste alıştırmam anı yatlarga. Aralarda uzun yollar var, barar idim de bit aramay, görüşürgen işe yıllar var, nişik düzermizin sağınmay, görüşürgen işe yıllar var, nişik düzermizin sağınmay, nişik düzermizin sağınmay. Афәрин дип әйтәсе килә, әлеге башкарудан соң юкка гына хезмәттәшләре мактамаган икән Фәрүзәне. Шулай бит, дуслар. Лайыклы мактауларга
Фәйрүзә безнең. Һәм инде сез ничектер мин әлеге тапшыруыбызның бизәкләре булган инҗи бөртекләре кырына бармый булдыра алмыйм. Барып Кирмәле киләләр. кырларына. Шундый матур итеп бии басып тордылар бит алар. Мондай- Кемнәр икән? Белик әле. Исемең ничек акыллым? Азалия, ә менә бу минем сеңлем Камилә. Ай, Камилә белән Азалия килгән безнең тапшыруыбызга кем өчен җанатырга килдең? Әнием өчен. Алкышлап алыйк әле шурында. Шундый матур итеп бии басып тордылар алар. Күзләренә тимәсен. Тиздән яңа ел. Кыш бабайга берәр шигырь әзерләдегезме? Әйе. Сөйләп күрсәтәләйдә. Әнием минем матур. Күзләре якты, көлеш. Шундый күңелле була. Ул ие кайтып кергәч. Мин елышам әние. Әни миңа елыша. Битләре аның кайнар. Ә куллары йомшак. Конфет тә кирәк түгел күршак та. Чөнки мин әниемне алдым инде кочаклап. Нинди җылы хисләр, нинди матур шигырь. Рәхмәт, бик зур сиңа. Зур рәхмәт. Менә хәзер мин дә кызыгам инде. Кайчан минем кызым да шулай шигырьләр сөйләр микән миңа? Бик зур рәхмәт сезгә балалар, бик зур рәхмәт сезгә Фәйрүзә. Ә без инде алга таба барабыз. Икенче өлеш. Ул безнең уйла әле дип атала. Димәк, инде бу өлештә безнең төп уенчылар тыңламый, яхшылап уйларга тиеш була. Экранга аерым бер җырдан сүз тезмә биреләчәк. Ә сез бу сүз тезмәнең кайсы җырдан икәнен аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Алайса, уеныбызның икенче өлешен башлыйбыз. Уйла әле, бу сүзләр кайсы җырда? Игътибар белән карыйбыз, уйлыйбыз. Җавап бирәбез. Бек авыр бу. Бек читен бу. Моны кызлар белсә генә инде. Юк, авыр түгел барам. Илдар әбиәле белеп инде шулай әйтә. Ай. Белсәгез җавап бирегез әйдә. Бу ни? Уен коралым. Әй, Илдар, абый тыңлыйбыз сезне. Беләм. Менә. Паузалар белән. Тыңлыйбыз. Сара Садыкованың Роберт Миннуллин сүзләренә җырлана торган җыры Әнкәй. Дөрес. Әнкәй, Төп төгәл. төгәл җавап. Афәрин. Әлбәттә, 10 балл сезнеке. Әнкәй безне сүннән алып кайткан, сөн суында юган игелек. Кичек җыры көйләп төннәр буе, безгә көткән игелек. Без бик бала үсгән әнкәй белән, игүзләрне җиргә Без инде алга таба барабыз. Карлар ява. Әйдәгез алга таба ашабыз. Җилләр исәләр. Безнең өчен алга таба шигәле. Менә бит. Ниһаять Менә хөрмәтле бит. саралмышлык әле. Роза ханымны сагынып зарыгып көткән идек без. Яның өчен чын күңелдән җан атып тордым һәм төгәл җавап ишетермен дип өметләрен күстәчекләмим. Дөрес булса юкка түгел дигән җыр. Юкка түгел әлбәттә. Юкка түгел. Сез ничектер без нык сөенәбез сезнең өчен. 10 балл сезнеке. Афәрин, тәбриклибез, котлыйбыз. Ая барма
Bu тапшыруга килгәнсез икән, юкка түгел әлбәттә. Юкка түгел. юкка Нәкъ шул түгел. лозунг белән без алга таба дәвам итәбез. Икенче өлеш, өченче сорау. Җилләр миңа дигән Җилләр сүзләр миңа. искән җилләр миңа. Кайсы җырны хәтерләтә икән? Алга да башыйк әле. Ялгышып башка җыр Искән җилләр миңа исемен килә. әйтеп куймасыннар өчен. Аха. Белмим, дөрес түгелдер инде. Әйтеп кара. Кызып киттегез, малай. Әйе. Соңлама кил генә түгелме? Соңлама килинде әлбәттә, дөрес. Әлбәттә, дөрес. Афәрин, тәбриклибез. Çiçek atabalar, ömür geçkirge olan. Ah çiçek atabalar, ömür geçkirge olan. Yeşire iskencilerin asıgenin girenise. Yeşire iskencilerin asıgenin girenise. Ой, рәхмәт. Шушындый моңлы җырларыбыз, матур җырларыбыз белән без уйныбызның икенче өлешендә тамамладык. Димәк, инде безнең Көтеп алынган парлак мизгел вакыты Илдар абыйга килеп җитте. һәм инде Илдар абый белән якыннанрак таныштырып китер өчен сүзне аның хезмәттәше Лилия Гыйззәтуллинага бирәбез. Рәхмәт, Лилия. Илдар абыйны күпләр инде тележурналист буларак белән, әмма әле ул безнең консерватория бетергән җырчы да, язучы, тарихчы да. Менә нинди генә өлкәгә алынса да, ул һәрвакыт алдынгы, һәрвакыт беренче, һәм нинди генә уңышларга ирешсә дә, ул һәрвакыт гади һәм кешелекле булып кала. Шуңа күрә без аны яратабыз һәм бергә эшләвебез белән горурланабыз. Рәхмәт. Ай, рәхмәт. Ай, рәхмәт. Аның өчен җан атабыз һәм Көч бирәбез. Көч бирәбез. Рәхмәт. Һәм ул көч хәзер сезгә кирәк булачак. Сезнең бәхетегезне Әлеге сынайга. уңышлар кирәк булачак. Ни өчен дигәндә, бәхетегезне сынайбыз хәзер. Кайсы уен коралы күңелегезгә хуш килде икән? Рояль. Рояль, әлбәттә, консерватория. 20 балл. Егет бал, әфәрин. Бик әйбәт. Кемдер әйдә хөсетләнсен, кемдер әйдә йоласын. Уең барда уйдырып сал, җырың барда җырла син. Ни кылсаң да кылганнарың бер көн үзеңә кайта. Һәр моңлы җыру халкыңның гомерен озынайта. Мине якыннан белүче һәм бик үк якыннан белмәүче барлык тамашачыларга музыкаль бүләк, яңа ел күчтәнәче кышкы романс. Акты ташып, акты ярсып кар сулары. Шулдыр инде язның шашып
сулары ақты біздің қар үстінде қалған ізлер ақты елап икәу бірге салған ізлер син ғұмыр ағышларым син минем сағышларым син минем шатлық иле юғалту табышларым син ғұмыр ағышларым Менә инде тагын җиргә карлар ява һәммә нәрсә калган төсле кар астында көннәрнең дә айларның да елларның да агышыннан эзләр кала эзләр кала Син ғұмыр ағышларым син минем сағышларым син минем шатлық иле юғалту табышларым син ғұмыр ағышларым син ғұмыр ағышларым син ғұмыр ағышларым Илдар абыйны тыңлыйсы да тыңлыйсы килә, хөрмәт дуслар, туктатасы килми. Килешәсезме? Илдар абыйның уста алып баручы икәнен белә идек, ә моның кадәр матур җырлаганын минем гомергә дә ишеткәнем юк. Шаккаттырдыгыз бүген. Сез мине әсир иттегез. Афәрин, шундый моңлы матур тавыш. Илдар абый, менә инде кат-кат уйладык, әзрәк кенә кыйынсындык та әлеге сорауны бир алдыннан. Шундый музыкаль белемегез булып, шундый моңлы тавышыгыз, табигать биргән тавышыгыз булып, ничек сез журналистиканы сайладыгыз? Минем беренче һөнәрем журналистика иде, икенче һөнәрем консерватория, вокал бүлеге. Халык шагыйре Равил Файзуллин миңа бер көнне булай дигән, бер чилеккә, бер чилек су гына сыя ди. Шуңа күрә менә ятегесен ябысын сайлыйсың инде. Менә мин инде журналистиканы сайларга мәҗбүр булдым. Чөнки җыр сәнгатен сайласаң, анда бер капчык акча кирәге, ә бездә ул әлегә юк. Ярты капчык кына. Рәхмәт бик зур. Ә без инде алга таба барабыз. Üçüncü өлеш, хөрмәт дуслар, бу өлештә безнең төп уенчыларыбыз видео сорауга җавап эзлиләр. Һәм инде әлеге өлешкә сорауларны әзерләргә дә безнең Яңа Гасыр каналы хезмәткәрләре ярдәм итте. Әлеге батырлыклары өчен аларга зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Ләкин видео сорауга күчкәнче безнең әле сезгә бер табышмагыбыз бар. Кем дөрес итеп җавап бирә? Шуңа 10 балл бирәбез. 10 балл дуслар. Бүгенге тапшыруыбызның үзенчәлеге бу. Игътибар белән карыйбыз. Кая? Тотабыз. Нәрсә микән? Башваткычтан табышмак. 7 туган баскычта күңелле җыр башкаралар. Ноты. Афәрин дуслар, афәрин. Роза ханым дөрес җавап бирде. Роза ханым бирешми. Әле бәхет мизгеленнән соң гомумән узып та китергә мөмкин. 10 балл сезнеке. Тәбриклибез җәмәгать, тәбриклибез дуслар. Үзем дә аңламый калдым. Дуслар, хәзер инде без уеныбызның 3нче өлешен башлыйбыз.
Yolcu kelgen işim vesile yukarı çıkarmak elle bulas kurmi ay yirken ay yirken Ayşan kavşar bizden Bizning jonatorlarimiz bunda yata күләләр, үзләренең хезмәткәрләрен мондый рольдә күрү аларга бик кызык тоела. Әлеге кунагыбыз үзен таныды бит, Азат күрмисеңме? Әлфира апа бүген үзен таныды. Субханалла. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Вариант буларак кына әйтеп карыйм, Иркәм дигән җыр түгел микән? Юк. Исемен төгәл белмим. Ул Төгәл исеме шактый катлаулы. исеме яңгырады аның. Каушарбыз микән. Юк. Исеме яңгырады аның. Игътибарлыгына Алма кебек булмадыгыз. матур чагым. Юк. Әйдәгез тамырга тыңлап карыйк әле. Әйе. Матур Монда җыр Әлфира апаның йолдызлы мизгеле. ay yirken ay yirken Ayşan kavşar bizden Kebek motor şağım Sine kim kirek dağı Alma kebek motor şağım Sine kim kirek dağı Менә шулай. Кайчан кавышырбыз икән? Сиңа кем кирәк тагын? Күпле Юк. уенчылар уйлап карадылар, төгәл җаваплары булмады. Без җанатарларыбызга сүз бирәбез аларга. Кайсыгыз белә? Беләсезме? Менә апа җаным белә. Заманында Әлфия апа Абзалова җырлаган «Әрәм буласым килми» дигән җыр түгелме? Дөрес әйтәсез. Афәрин дуслар. Без инде сезгә бүләк бирәбез җавап өчен. Менә Дамир Абыгарифуллинның Рабагыят дигән китабын. Менә Азатка инде биреп бирәләр. Тәбриклибез. Рәхмәт. Уйнап та карадылар әйме. Монда бер спектакль үзүгө карап үттүк әйме барыбыз да. Афарин, афарин. Киләсе видео язманы карыйк әле. Манзарадан сезгә музыкаль сәлам. Шу арада билеп алды безнең Фәйрүзә. Нанадан нәрсә Синең кара кашларың, синең кара күзләрең, шунысы шул. Дуслар, дөрес инде дөрес Мин биргәч. сине яратам. Мин сине яратам. Дөрес. Яратам, нәкъ шулай. Унда сезнеке 60 балл нәтиҗәдә. Синең кара кашларың, синең кара күзләрең, синең ягымлы сүзләрең, яна синең йөзләрең, синең кара кашларың, синең
senin kara gözlerin, senin yalanlı sözlerin, yalan senin yüreğin, ben seni yaratam, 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 ben seni aradım, özüne karatam, ben seni yaratam, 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 ben seni aradım, özüne karatam. Kandılaşla görsen ile yıllar üzülgenlerim, hiçbir bilmeyi yüreğimden niye üzülgenlerim. Kandılaşla görsen ile yıllar üzülgenlerim, hiç kim bilmeyi yüreğimden niye üzülgenlerim. Ben seni yaratam, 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 ben seni barıdım, özüme karatam. Ben seni yaratam, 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 ben seni barıdım, özüme karatam. Yaratılıp yaşarga nasip bulsun her birimizge de. Ay rahmet, rahatlanıp dertlenip aldık. Ey. Üçüncü sırav. İhtibar, ihtibar. Selam dostlar. Mana. Sizge Şoyan TV'dan müzikal tabışmak. Gittik. Na na na. Na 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 na. Sizlere məğnəli. Barsında Ol iştelik. nutta iyilik. Siz ezgine sana kaldınız. Bizning Hindar abi Feyruze. pek intelligentligini aytıp, üçüncü bulsa da ekirine sızgırtıp tartıp koydu. tartıp koydu garmonunu. Lakin cevap berүү mümkünçiligi bizning Feyruze. Ишетелүгә менә барсын да онытта дигәнне аңлауга, шунда ук бер генә минутка дигән җыр икәнне аңладым. Әлбәттә, Дөрес. bir генә секундка. Түгәррәк булып чыктыгыз, Әйе. һәм шуның өчен сезгә 10 балл өстибез. Җәмәгать, нәтиҗәдә 70 бал. нәкъ шулай, тәбриклибез. Bir gene minutta varsın da alıpta, ileri ileri yanıma. Bir gene minutta varsın da alıpta, ileri ileri yanıma. Yağmurlu karasın, bu yaşlar parasın, bağıştan ermeyen canıma. Yağmurlu karasın, bu yaşlar parasın, bağıştan ermeyen canıma. İksili ezrimin, iksili yutsunam, hüdümle yuvalsam işlerde. İksili ezrimin, iksili yutsunam, hüdümle yuvalsam işlerde. Aylarda yürümedim, Sivas'ı görmedim, bir Sivas halkının işleri. Aylarda yürümedim, Sivas'ı görmedim, bir Sivas halkının işleri. İntere şatlığım, kırmışım boyanım, yıldız
Шулар белән тәмамлап куйдык үзебезнең 3нче өлешебезне. Димәк, безнең 3нче уенчыбызның парлак мизгеле килеп җиткән. Ул да безнең Розага. Роза түземсезлек белән көтә әлеге мизгелне. Роза турында таныштырыр өчен сүзне әдәби музыкаль тапшырулар редакциясының баш мөхәррире Фәридә Төхвәтуллинага бирәбез. Инде безнең Роза турында таныштыру өчен сүзне миңа биргәч, мин бик куанып сөйлим аның турында. Ул безнең Балташ якларында туып үскән. Менә шундый гаҗәеп матур табигатьне үзенең күңеленә, шушы матурлыкны сеңдерә алган кызларның берсе. Инде 3 дистә елга якын сәнгать дөньясында кайнап яши. Бик күпләр әле аны Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисткасы буларак та беләләр. Анда да ул җырлы рольләрне башкарган иде. Әле аның рәссам икәнен бик күпләр белми торгандыр. Һәм инде тамашачылар, безнең Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе тамашачылары аны берсеннән-берсе матур телеочерклары аша белә. Роза йөрәктән йөрәккә дип исемләнгән һәм башка бик күп телеочеркларның режиссеры. Ул инде җырларга яратканын без аның бик яхшы беләбез, чөнки редакциядә еш кына менә шулай эш арасында көйләп, безнең кәефләрне дә күтәрә, үзенең кәефе дә күтәрелеп китә. Нечкә күңелле, бик гаҗәеп ханым ул безнең. Зур рәхмәт. Кызыклы матур таныштыруыгыз өчен зур рәхмәт. Кызыклы талант иясе икән безнең Роза ханым. Уялдым. Сезнең сөйләгәннән соң хәзер инде тыңлыйсы гына килеп тора. Җырлаганыгызны тыңлыйсы килә, ләкин бәхтегезне сынау бар. Игътибарны экранга юнәлтәбез. Җаныгызга хуш килгән музыка уен коралын сайлап әйтәбез. Саксофон. Саксофон. Ике дәүләмичә әлеге инструментны сайладык. Башыгыз әле безгә җин карышын. Йөрәк нәрсә әйтә? Йөрәк бал әйтә. Афарин. Күрдегезме? Без сезнең өчен бик сөенәбез. Нәтиҗәдә 60 балл. Тәбриклибез, котлыйбыз. Роза ханым, сөенде. Рәхим итегез, җырлык әле сәхнәсе сезне көтә. Парлак мизгел. Барыгызны да, тамашачыларны да, катнашучыларны да яңа ел белән котлыйм. Дөньялар тыныч булсын, сугышлар булмасын, күңелегездә гөл мәхәббәт булсын, кеше бер-берсенә мәрхәмәтле булсын иде. Яңа еллар уңышлы гына үтсен иде. Ярабби Ходаем. Бар дөнья акына, күңелләр шат кына, кыела, кыела, апа, авыйна, буранда, без икән буранда, бу актын гомерле бер яткан. Яңа ел кичендә, окырлар эчендә, адаштык, ахры без адаштык. Сихри ай нурында, мәхәббәт турында, изге вәгъдәләр алмашты. Яңа ел кичләре керсе саф хисләрне гомергә бер җепкә бәйләде. Кыела апака бу актын аяткән, каеннар шаһиде вәгъдәне. Яңа ел кичендә, окырлар эчендә, адаштык, ахры без адаштык. Сихри ай нурында, мәхәббәт турында, изге вәгъдәләр алмашты. Сихри ай нурында, мәхәббәт турында, изге вәгъдәләр алмашты.
Балқышлар sizге, Роза ханым. Роза, менә бу җырны җырлап бетергәннән соң соңгы аккордлар яңгырагач та минем күз алдына килде. Без яшь вакытта яратып карый торган Казан егетләре шу спектакль. Ул инде безнең замананың хиты иде, без аны бик яратып карый идек. Шушы Роза микрофонын куйгач та реплика яңгырар кебек. Әлфред, син шигырь яздыңмы әле? Минем костюмның җиңнәрен нигә йырттыгыз дигән сүз яңгырар. Каян карап тордың әле инде? Роза апа әлеге җырны бик матур итеп башкарды. Хисләнеп, барлык күзәнәкләргә үтеп керде аның җырлавы. Шулай бит. Рәхмәт сезгә, Роза апа. Рәхмәт сезгә. Менә хөрмәтле дуслар, инде уеныбызга төп нәтиҗәләр вакытта килеп җитте. Нәкъ шулай инде беренче уенчыбыз Фәйрүзә Мәҗитованың 70 балл, дуслар. Илдар Кыямовның 40 балл. Роза Сабитованың 60 балл. Һәм инде шулай итеп, тапшыруыбызның төп җиңүчесе әлбәттә безнең беренче уенчыбыз Фәйрүзә Мәҗитова. Һәм инде Яңа гасыр каналы җырлык әле тапшыруыннан җиңүчебез шушындый истәлекле диплом белән бүләкләнә. Татар җырын югары зәвык белән башкарып, милли моңларыбызга мәхәббәт тәрбияләгән өчен рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт. Тапшыруыбызга килгәнегез өчен, әлеге җиңүләргә лаек булганыгыз өчен. Һәм инде безнең бүләкләр моның белән шикләнми. Минем якташым Дамир Гарифуллиннан Рабагыят китаплары бүләк итәбез сезгә. Рәхим итеп алыгыз әле. Шундый бүләкләребез һәр уенчыга рәхим итеп алыгыз. Дамир абыйга бик зур рәхмәтләребезне Зур рәхмәт җиткерәбез. сезгә. Шушының белән тапшыруыбыз азагына да якынлашты. Бүгенге бәйрәм чыгарылышын без татар халкының бик матур җырларының берсе белән тәмамлыйбыз.